Татарстанның ішкі эшләр министрлыгы 2 ай җитәкчесез эшләде. Министр вазифасын башкаручы гына бар иде. Бүгеннән зур ведомство белән бі Дамир Сатратинов идәре итәчәк. Ул Казанга килде инде. Бүген аны Мәскәүдән онлайн элемтәше Россия ішкі эшләр министры Владимир Колокольцев тәкъдим итте. Президентом Российской Федерации подписан указ, в соответствии с которым Россия президенты имзалаган указ буенча генералов Владимир Николаёва Хакасия сытрыттинов Дамир Рөстәм Татарстан буенча эшкешлер министрлар министрлары итеп билгеленде. Бу тармакталар алар 30 ел эшләшлей. Икесе дә район бүлегеннән иҗтикаки вазифасына көтәрелгән. Өз эшенең усталары, әлеге эшләгән эшләрендә зурумлышка ирешдиләр. һәм билимләрен яңа җаваплы вазыйфаларда да дөрес итеп файдаландырлар дип ишенәм. Дамир Сатратинов, Эшкешлер Министр Лага и Дереса Академии Сентема Млаган, Хазметин Бошна, Нук и Тисада Жинеет Лер Юнель Шиндешлеген, Эстрахонда Да Шулук Юнель Штекшкуя, Полиция Житек Сурум Басарайт Пживерле, 2020- Гигармен Чилдан, Ханты Округа Югра, Эшкешлер Министр Лаган Житекли, Бугунул, Узе Шлеген Тебекна, белән Стамблен Чаваштрда. Стратегически важный регион. Стратегии Кертан Эхамиет Литубек Тешледем, Ильнинг Житмиш Процент, Нефти Шундата Блам, Ондабикуп Нефти Ишмала Рашли Шунга онда да куйылган бурычларны уңышлыгына башкардык. Бүгүн тәкъдим итүү жыйылышында Рөстәм Миңниханов катнашты. Ул Татарстандагы өзгәрәт төтрүклү дип атады. Барысы да ички эшләр министрлыгы органнарында эшләүчеләрнең хезмәте нәтиҗәсе ди. Татарстан хукук сакчыларының торак шартларын, бүлекләрнең модди техник базасын яхшыртып тора. Соңгы елларда участок полициясе хезмәткәрләре өчен Е79 административ торак комплексы төзелгән. Имин шәһәр системасы буенча 100 мең камера урнаштырылган. Уверен, Дамир Растамович в должности министра внутренних дел по республике Татарстан сохранит качество работы министерства на высоком уровне, придаст новый импульс к ее деятельности, ну и, конечно же, обеспечит сложенную работу коллектива. Спасибо большое. Стэм Нургалиевич за хорошие тёплые слова. Хукук сақшыларына карата әйтелгән җылы сүзләрегез өчен рәхмәт, Стэм Нургалиевич. Татарстан бик тиз үсештә тюбек. төбәк. Монда спорт чараларыда, мәдәни шараларда күп бузам. Аларның күбесе халыкара дәрәҗәдә булуы да Димек, लायक. Димәк, иҗтимагый тәртибен соклау буенча бездә зур Дамир Сатратинов кадер эшкешлер министрлыгын уникы ил дэвамында Артем Хакорин, Хонарши Эсхат Сеферовлар житеклеген иде. Рестем Миннаханов сөзлеріне қорағанда Тотарстан полицейсі илдегі иң яқшылардан. Мы высоко ценим большой объем и работу, которая была проделана коллективом под руководством Артема Валерьевича Хакорина. Значит, за эти годы выстроен четкий механизм функционирования, который позволяет эффективно решать стоящие задачи. Пользуясь моментом, Еще раз хочу поблагодарить вас за ваш нелегкий труд и твердо убежден, Министерство внутренних дел впредь будет успешно справляться со всеми поставленными задачами, но ну и будет держать лидерские позиции в стране. Владимир Клокольцев хәзірилдә ойруа һәмиәтле шр болуын іскерті, президент сайлауводтыны шартларда узырға тееш, естсттенлеккле бурыш кибер хжүмәргә оршытру. Эледует нарай сөт уселя. айти технология нараша ылынған хоқубызуларға қоршы көрәшне кешеәйтергә кирәк. Жинеәтләр урасында оларның өлше зур болуын исәкп қаыпп буұ бик мөһим. Эшнең катлаулы булуы оңлашлы hukuk бузуларның күбесе чит илләрдә турып башкарылганын беләбез. Ишкаришләр министрлыгының яңа башлығы коллектив қойған бурычларны үтә яшькә тиб шаңдыра. Я вот со своей стороны, хотел бы заверить вас, что Сизнең барлык тир чаралары уздыру тәҗрибәсе инде зур, эш тәртибе күйләнгән, уз ягымнан бу эш дәвам итәчәк һәм тагымда яхшырачак дип әйта алам благо республики, на благо граждан. Был полиция коршунда турган истинликли бурыш халы Қазан форум, Брикселлер саммиты хамуиннара шлайок дуния дарежесиндега башка оқиғаларының именлегін тәкмен ету. Рани Абдрахманова, Дмитрий Аренин, Давид Абдулин, Яңағасыр каналы.